заманда бер патша төш күргән ди. Төшендә моның авызындагы бөтен тешләре төшеп беткән икән. Бары берсе генә калган ди. Бер заманда патша үзенең вәзирләрен җыя да әйтә: "Менә мин бер төш күрдем. Төшемдә бөтен тешләрем коелып беткән. Бары берсе генә калган ди." Вәзирләрнең берсе: "Падишаһым, солтаным, ир туганнарың арасында барысыннан да соң үләрсең син", ди икән. "Ә син минем үлүне телисең икән", дип, патша шунда ук асарга кушкан моны. Икенче вәзирен дә чакырып сораган, ул да шулай дип җавап биргән, аны да асарга кушкан патша. Хәзер өченче вәзирен чакырып сорый бу: "Вәзир,